Бүгін тапшыруны ішкі туризмнан башлайбыз. Бу атнада Идел буе федераль округына кірүүче 14 төбәк җитәкчеләре Казанда шул хакта сөйләшергә җыелды. Эш шунда ки, бу өлкәдә җитди мәсьәләләрне чишасы бар. Әйтик, елга сәяхәтен җәелдерер өчен заманча теплоходлар җитми. Шарлатан гитлар күбәйгән һәм чит ил туристларына виза алу катлаулы. Әлеге киңәшмә Россия президентының Идел буендагы вәкаләтле вәкиле җитәкчелегендә үтте. Бу мәсьәләнең шул дәрәҗәгә чыгарылуы игътибарның җитди булуын күрсәтә. Моңарчы туризм өлкәсе мәдәният сораулары кебек карала иде, әмма нәкъ бер ел элек 2018 сентябрендә бу вазифа Владимир Путин карары белән илнең икътисад министрлыгына йөкләнде. Димәк, дәүләт аңа икътисадның бер тармагы итеп караячак. Икътисад исә акча эшләүдән бигрәк ул акча эшләсен өчен инвестиция кертүне күздә тота. Моның өчен нәрсәне җайга саласы бар. Бәйрәмнәр булмаса да, Казанның иске татар бистәсе туристлар белән тулган. Кемдер тарихи биналар карый, кайдадыр экскурсия уздыручыга төбәлгәннәр, ә кемдер пони ашата. Очень часто ездим за границу, а у себя в стране, мало что видели. На самом деле, там Москва и Питер, да, стандартно. Мы были очень давно здесь, и, например, наши мужья вообще, в принципе, здесь ни разу не были. Мы решили сделать им такой подарок. Большая крепость, это видели только по телевизору. В фильме «Иван Васильевич меняет профессию». Сер түгел, соңгы 10 елда Татарстан туризм өлкәсендә алга китте. 2010 елда республикага 1 миллион 400 мең кеше килгән булса, узган ел 3 миллион 400 мең булган. Быел 4 миллионга якынлашыр дип көтелә. Булгарда туристлар шаукымы 11 әзиягә 50 тапкырга арткан. Булгардагы инфраструктура корылмалар һәм хәрабәләрне бу атнада Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев Россия президентының Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаровка да күрсәтте. Ләкин ичке туризм дигәндә Татарстанда да проблемалар җитәрлек. Ул автобус куюдан ук башлана ди җирле экскурсовод Раушания ханым. Аларга 15 минуттан артык торырга ярамый. Алар инде каядыр китергә тиеш. Раушания ханым инде 13 ел экскурсия үткәрә, 2 ел саен музей тыюлыкларда имтихан тапшыра, ләкин моның белән бер рәттән шарлатан гитлар күбәйгән. Ялган экскурсоводлар, мәсәлән, Ярославльдән килде бер автобус. Алар миңа әйттеләр экскурсия алып барырга, тагын берәүгә алып әйттеләр. Ул үткәрде. Мәгълүматны язып алдылар, берничә китапны укыдылар да, үзләре үк, менә узатып баручылар сөйләделәр Казан турында. Яңа килгән кеше өчен мәгълүмат булып бара. Нәрсә генә сөйләп бетермиләр алар анда. Әйме Татарстан, без бит аның өчен махсус укыйбыз. Әлеге проблеманы Рөстәм Миннеханов бу атнада Идел буе федераль округы шурасы утырышында күтәрде. Требуется введение на законодательном уровне обязательной аттестации экскурсоводов, также усиление контроля в данном направлении со стороны правоохранительных органов. Президент сүзләренчә тагын бер зур проблема – туроператорларның финанс хәле. В настоящее время его минимальный размер составляет всего лишь 500 тысяч рублей. При этом финансовые обороты компаний, которые занимаются приемом туристов, превышают десятки и даже сотни миллионов рублей. В случае банкротства туроператора сумма страховых выплат часто оказывается недостаточной для возврата понесенных туристами расходов. Башкортстаннан Татарстанга ял маршрутлары оештыручы туристик оператор сүзләренчә, дәүләттән ярдәм җитмәй. Ел саен ул 10 меңләп кешене ике республика белән таныштыра. Ләкин туристлар саны арта дип мактана алмый. Туристлар әлегендә мин әйттем, бик күбәеп китте дә һәм дә күбәячәк. Күп гостиницалар, күп турбазалар төзелмәсә, конкуренция булмагач, булган турбазаларда гына урыннар җитмәй. Төркияне һәм дә бүтәнләрне алсак, дәүләт субсидировать итә. Әгәр бездә дә шундый гайберләр барлыкка килсә, халыклар да үсүрәк булачак. Һәм дә туристлар саны артачак. Субсидияләр туристик агентлыкларга ярдәм һәм шул ук вакытта контрольдә тоту алга таба оештырылырга мөмкин. Россиянең 2035 елга кадәр исәпләнгән туризм стратегиясендә бу хакта да әйтелә. Документта язылганча, елга сәяхәтләре юнәлешен үстермәкчеләр. Елга сәяхәтен оештыруда бүген ике төп проблема бар. Беренчедән, суның тирәнлеге. Быелның язында Иделнең сайыгуы теплоходларның йөришенә шактый зыян китерде. Икенче проблема – теплоходлар, алар шактый иске һәм таушалган, аларның уртача яше бүген 42 яшь. Идел буйлап пароход килә, иркәм миңа бәхетләр теләр. Совет чорыннан калган теплоходларда пенсионерлар һәм өлкәннәр генә йөри. Хәзер Яшел үзәндәге Горький заводында Чайка теплоходы ясала, Түбән Новгородта Мустай Кәрим теплоходы суга җибәрелгән, ләкин бу бик аз. Буны арттырыр өчен яңа кораб төзү эшен тәртипкә салырга кирәк. Стоимость строительства новых круизных и пригородных судов в России составляет от 100 миллионов до 2,5 миллиарда рублей. Необходимо рассмотреть возможность
увеличение размера судового утилизационного гранта и максимального периода льготного лизинга для строительства круизных пассажирских судов. Круизный туризм может стать драйвером. Елга сәяхәте Идел буенда гына түгел, Россиянең Европа өлешендә дә үсеш ала. Бу бөек Идел юлы туристик маршрутын тормышка ашырырга ярдәм итәчәк. Әлеге проект елгалар буенча һәм Азов, Кара диңгез, Хәзәр һәм Балтык буе диңгезләре бассейны юнәлешендә үстерергә мөмкин. Бөек Идел юлы туристик маршруты 7 шәһәр аша уза. Ростуризм аны халыкара дәрәҗәгә чыгарырга кирәк дип, бу чит ил туристларын җәлеп итәргә дә мөмкинлек бирә. Вы знаете, что у нас открылся рейс Тегеран-Казань. Тегеран-Казан рейсы ачылды. Шул юнәлештән Иран туристлары килә башлады. Көнбатыш Европа, Азиядан йөриләр. Быелның ноябреннән мартына кадәр Япониядән туристлар көтәбез. Хәзер чит ил туристларын җәлеп итү буенча эш бара. Бүген Татарстанга килүче туристларның 15% гына чит илдә, моның өчен федераль законга виза бирүдә үзгәреш кертергә кирәк. Это электронная виза, точно вот решение. Ну и безвизовый въезд для тех стран, которые как бы для нашей страны не представляют какой-то угрозы, опасности. Алда зур максат. Инде 2025 елга Татарстан үзендә 5 миллион турист кабул итәргә әзерләнә. Шул рәвешле туризмны табышлы тармак итү бурычы тора. Ичке тулайым продуктының 10%-на җиткерергә телиләр. Айза Шаймарданов, Гадел Миндебаев, Яңа Гасыр каналы.